Желаем вам самое главное здоровья, всем вашим близким, вашей семье и мирного неба над головой. Кадыровлар гаиләсен сөенечле вакыйгалары белән якыннары район җитәкчелеге тәбрикли. Ике кыздан соң өченче бала булып туган Динарны кулына алган әтиләренең дә йөзендә бар тик елмаю гына балкый. Шатланып көттек инде. Әзерләнеп тордык. Апалары Азалия белән Амалия да кечкенә энеләре туын зарыгып көткән. Очень довольны этим. Будем помогать маме всегда и будем всегда с ним рядом. Кадыровлар гаиләсендә көтеп алынган сабый 6 гыйнварда 3 килограмм 240 грамм авырлыкта дөньяга килә. Кечкенә малай бераз соңрак туарга тиеш була. Тик ул 2024 елның беренче туган баласы булырга теләгән дип шаярта алар. Не думали, что так рано выйдет. Срок был попозже, но счастливое и радостное ощущение. Это первенец, как бы 2 дочки и вот сын. 2024 елның беренче атнасында Зәйдә 5 бала дөньяга аваз салды. Адилә Борханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре.